Республикабызның Милли музейында ағымдағы елның февраль айында вакыйгаларның күп булу көтелә. Аларның кайберләренә бүгенге студиябызның кунагы белән тукталып китеребез. Бүген бездә кунакта Айгөл Сафиуллина, Татарстан Республикасы Милли музейының белем бирү бүлеге мөдире. Хәерле көн, Айгөл, исәнмесез? Исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрергә бүгенге көндә, бүгенге иртәдә студиябызда. Бу атнада 15 февральдә герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 114 елны билгеләп үтәргә җыенабыз һәм Милли музей шуңа багышлап истәлекле чара үткәрә. Һәм бу елга бер генә тапкыр була торган чара. Шул турыда сөйләп китсәгез иде. Чыннан да Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән берлектә Татарстан Республикасы Милли музее ел саен традицион рәвештә Муабит дәфтәрләре көне дип исемләнгән чара әзерләде. 2020 елның 15 февралендә сәгать 12-дә без музей фондларынан Муабит дәфтәрләрен тантаналы рәвештә чыгарып тәкъдим итәчәкбез. Гомумән әйткәндә, бит инде Муса Җәлилнең әлеге Берлин төрмәсендә тоткынлыкта язылган кул язмалары ул чын дәрәҗәдә безнең һәйкәлләребез дип әйтергә була. Без аларны әлбәттә инде үсеп килүче буынга да тәкъдим итәргә тиешбез. Шуңа күрә музей фондына бит Муабит дәфтәрләре 1966 елда килеп керә һәм күп еллар инде ул дәфтәрләр безнең шулай Муса Җәлилнең туган, алар бик озак кулдан кулга йөреп, озын юл үткәннәр. Һәм инде 1966 елга музейның фондына килеп кергәч, без инде аларны барлап, саклап, елга бер генә тамашачыларга күрсәтеп, менә шундый зур бәйрәм оештырабыз. Бәйрәмебез бик күп кырлы булды бу ел, чөнки безнең музыкаль әдәби композициялар да була. Шулай ук инде чара кысаларында безнең беренче тапкыр 1941-1945 еллар Бөек Ватан сугышы чорындагы Совет һәм немец ату кораллары белән бәйле реконструкция дәресе дә узачак шул ук бәйрәм вакытында һәм әйтәсе килә көн дәвамында безнең Муса Җәлил тарихларга укып ятларлык һәм батыр үлмәс ат алып дигән күргәзмәләрдә әзерләдек. Без монда инде Муса Җәлилнең яшәгән вакытында ук чыккан бик сирәк чыртырган китапларын күрсәтәчәкбез. Һәм инде аның белән төрмәдә булган бергә батырлыклар кылган иптәшләрнең белән бәйле ядкарлар да тәкъдим итәчәкбез. Айгөл, шунда әйтергә кирәк, бу Муабит дәфтәрләрен алып чыгу тамашачыга кызык кылу, бу ниндидер бер танылган, шундый лаеклы, абруйлы шәхескә тапшырыла. Шулай бит, быел кем булачак ул кеше? Быел Муабит дәфтәрләрен мактаулы чыгару хокукы безнең Татарстан Республикасының Гомум Россия халык фронтының төбәк штабы җитәкчесе Коноплев Александр Юрьевичка биреләчәк. Шулай ук без аңа сүз дә бирәбез. Ул кыскача презентацияда үзенең поисковый эш буенча алган зур эзләнүләр турында да сөйләячәк. Күбрәк нинди балалар киләләр сезгә? Нинди яшьтәге балалар? Ата-аналар белән бергәме? Яисә булмаса мәктәп укучыларымы? Әлбәттә, без күбрәк татар гимназияларында укучыларны чакырдык, чөнки безнең чара татарча, русча үтәчәк. Шулай инде без язучылар берлегеннән кунаклар, язучылар, шагыйрьләр күп көтәбез. Шигырьләр дә яңгырачак, шулай бит? Шигырьләр дә яңгырачак. Аның турында әзрәк тукталып китәсем килә. Традициягә керде инде безнең Муса Җәлилнең Җәлил укулары дип исемләнгән халыкара укучылар конкурсында финалга чыккан укучылар безгә Муса Җәлилнең шигырьләрен төрле телләрдә укып китәчәкләр дип өметләнәбез. Башка елларны финалистлар укыйдыр, җиңүчеләр, быел әле менә аларның конкурсы тәмам түгел. Әлеге конкурсны оештыручы буларак бөтен дөнья татар конгрессы эшли шушы конкурс өстендә инде күп еллар. Менә шушылайрак үткәрсәк дип өметләнеп калабыз. Музейга керү бу көнне бушлай була, чарага керү бушлай. Рәхим итегез. Чара ничәдә башлана? Тамашачыларга әйтеп китик. Сәгать 12-нче яртыда Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр кую була башта. Инде сәгать 12-дә безнең музейда конференц-залда әлеге чара башланып китәр дип өметләнәбез. Рәхим итегез, 4-ләргә сәгать 2-ләрдә инде тәмамланабыз. Муабит дәфтәрләр дип әйтәбез, әмма музейда алар ничәдән инде сакланалар?
Музейда алар бергенімше 2 дәне саклана. Алар бит инде шигырьләр кайберләр аны кабатлана. Шуңа күрә без аларны бик саклап кына тотабыз. Әлбәттә, аның чыгартылган презентация эшләнгән копиялары Муса Җәлилнең музей фоторында карарга була презентация рәвешендә. Чөнки инде булай тотып карап булмый бит. Күп кешеләр әйләндереп тә битләрен әйләндереп тә карыйсы килә. Менә шундый хәзерге яңа современный технологиялар аркасында аны эшләп була. Виртуаль, интерактив шигырьләрне укып карарга була. Шунда әйтергә кирәк, быел бит инде безнең бөек җиңүебезнең 75 еллыгы һәм бу бигрәк тә матур вакыйга була, шулай бит бәйрәм өстенә була, шулай бит. Без шуңа күрә Муса Җәлилнең 114 ел тулу һәм 75 ел, бөек сугышында җиңүгә дип инде багышлап, зурлап үткәргә җыенабыз. Шулай безнең чарага әле тагы Казан театр училищеның студентлары киләчәк, әйткәнемчә. Алар әдәби музыкаль композиция күрсәтә. Һәм инде Абдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачылар театры актерлары да безнең прологта катнашачак. Шуңа күрә бик кызыклы, зур программа көтелә. Вакыйгалар күп була дип әйттек, шулай бит. Сезнең Милли музейда белүемчә Масленицага тукталып китергә җыенасыз. Киләсе тагын бер чарагыз. 18 февральдан башлана Масленица атнасы дип әйтик. Без инде музей дәресләре шулай дип госпожа Честная Масленица дип әзерләдек. Алар көн саен сәгать 10-да, 12-дә һәм 2-дә алдан заявкалар буенча үткәреләчәк. Чөнки без алдан тәкъдимнәрне кабул итеп аласыз. Кабул итеп алабыз. Безнең көннәр тулы булырга тиеш дип өметләнеп калабыз инде. Бик кызыклы була, чөнки без анда кыскача гына лекцияда керттек, фондларда безнең сакланган төрле экспонат белән бәйләп, ничек бәйрәмне рус халкы үткәргән, шулай кызыклы итеп. Әлбәттә, инде геройлар да була, чөнки балаларга бик кызык костюмнар белән, матур итеп уеннар белән, ниндидер бәйгеләр белән үткәргән бәйрәмне, һәм инде дәресне без инде коймаклар белән, чәй эчү белән тәмамлыйбыз. Монсы бигрәк тә матур, шулай бит. 18 февральдан 28 февральгә кадәр. Рәхим итсеннәр. Шулай ук инде без 23 февральдә билгеләп үтәбез. Бу көнне инде безнең ирләргә музейга керү бушлай. Безнең бит Витязь дип исемләнгән реконструктор клубы эшләп килә музейда инде. Аны Владислав Немирович Хабаров җитәкли. Ул бик кызыклы программа әзерли. Шулай ук сәгать 11-дән 3-кә кадәр булачак. Инде хатын-кызларга да игътибар итмичә булмый бит. 8 март көнне халыкара хатын-кызлар көнне музейга хатын-кызларга керү бушлай булачак. Шулай кызыклы программа. Анда инде кызыклы концерт программасы була. Мастер-класслар, килгәч хатын-кызлар, ир-егетләр, балалар, ата-аналар барсын да үзләре күрерләр, чакырып калабыз, көтәбез. Сезгә бик зур рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Иртәгә